Владимир Юрков, яңалыклар. Татарстан дәүләт симфоник оркестры бүтән дөнья музыкасы тарихына кирип калачак. Александр Сладковский җитәкчелегендәге иҗат коллективы мелодия тавыш яздыру фирмасында Дмитрий Шостаковичның барлык симфонияларын һәм концертларын яздыра башлады. Бу Россиядә уникаль музыкаль проект. Иҗат коллективы янында хәбәрчебездә булып кайтты. Бу гадәти күренеш түгел. Казанның зур концертлар залында матур итеп киенгән музыкантларны да, тамашачыларны да күреп булмый. Музыкантлар җиңелчә киенгәннәр, бар тырышлыклары музыкаль әсәрләрне камил итеп уйнауга юнәлдерелгән. Шостаковичның скрипка өчен икенче концертын тамашачылар мондый вариантта ишетә генә алачак. Казанда Россия өчен уникаль музыкаль проект гамәлгә ашырыла. Бик композитор Дмитрий Шостаковичның 110 еллыгы уңаеннан мелодия тавыш яздыру фирмасы авторның барлык симфонияларын һәм инструменталь концертларын яздыра. Алар Татарстан дәүләт симфоник оркестры башкаруында яңгыраячак. Дирижер пульты янында Александр Сладковский. Маэстрның әйтүенчә, Шостакович музыкасын яздыру аның балачак хыялы. В записи мы добиваемся качества, которое мы оставляем после себя на долгие годы, я очень хочу надеяться. Бу язмаларда музыкаль әсәрләрнең сыйфатлы яңгырашына игътибар итәбез. Ул узак еллар мирас булып калачак. Шостаковичның һәр симфониясе искиткеч музыка үрнәге. Һәр оркестр өчен бик мөһим, аны камил дәрәҗәдә башкарып чыгарга кирәк. Пианистлар Лукас Гюнашис һәм Дмитрий Маслеев, скрипкачы Сергей Дагадин, виолончелда уйнаучылар Александр Бузлов һәм Александр Рам. Проектта Чайковский исемендәге конкурс лауреатлары катнаша. Бу атнада Павел Милюков башлап җырлый. Ул һәр әсәрне зур осталык белән башкара. Репетиция үткәрү өчен дә вакыт аз. Музыкантларның әйтүенчә, тавышларны яздыру концертта башкарудан аерыла. Поистине грандиозное событие. Эти записи останутся в истории тех, когда-то будут слушать. Бу язмалар тарихта калачак. Аларны тыңлаячаклар. Бигрәк тә скрипка өчен икенче концертны. Ул сирәк башкарыла. Мин язылырга ныклап әзерләндем. Репетициядан соң нибары 10 минутлык тәнәфес. Шуннан соң әсәрләрне яздыруга керешәләр. Контрабас и виолончели унисоны, вторая цифра, второй такт, си, до, ре, ре, диез были не очень хорошо. Сәхнәгә берәүне дә кертмиләр, абсолют тынлык булырга тиеш. Тавыш яздыру бик катлаулы техник процесс, 32 микрофон урнаштырылган. Мариинка театрының атаклы тавыш яздыру остасы Владимир Рябенко пульт янында утыра. Ул әсәрләрне башкаруның сыйфатын контрольдә тота. Ошамаган урыннар булса, үзенчә төзәтмәләр кертә. Здесь будет не так много монтажа, потому что мы пишем все очень быстро, оркестр очень хорошо готов. Монда күп монтаж булмаячак. Тиз язабыз. Оркестр яхшы әзерләнгән. Алар ел буена шөгыльләнде. Барысы да материалны белә. Концерт барганда яздырып алган кебек. Совет композиторының симфоник музыкасы CD-дискларга яздырыла. Катлаулы партитуралар циклын 7 сентябрьгә яздырып бетерәчәкләр. Инструменталь концертлар язмалары октябрь аенда әзер булачак. Шостаковичның барлык симфоник мирасын 10 дискта киләсе елның язына яздырып бетерү күздә тотыла. Чулпан Әмири, Полина Лисина, Сергей Акимов, яңалыклар.